Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Ишек алдында ачык кое. 56-нчы комплекста яшәүчеләрнең проблемасын кем хәл итәр? Өйдән чыгарга курыксаң, волонтерларга шалтырат. Махсус штаб вәкилләре пенсионерларга азык-төлек һәм дарулар алып килә. Алдан тапшырып булмый, төп төркем белән генә. Коронавирус бердәм дәүләт имтиханнары расписаниесына үзгәрешләр кертте. Ишек алдында ачык кое. Мондый шикаят белән безгә 56-да 18 йортында яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Алар социаль челтәрләрдәге төркемнәрдә дә берничә мәртәбә ярдәм сорап язды. Әмма бернинди үзгәреш тә күренми. Урынга безнең төшерү төркеме чыкты. 56-нчы комплекста 2 балалар бакчасы һәм мәктәп бар. Монда еш кына балалар йөри. Бу кое бурылышта урнашкан. Автомобиль йөртүчеләр куелган машиналар аркасында күрми калып, аңа эләгергә мөмкин. Биредә яшәүчеләр сүзләренә караганда, кое инде 2 атнадан артык ачык тора. Элегрәк кышын аны ремонтлаганнар, әмма цемент узып баручы автомобильләр аркасында җимерелгән. Ул чакта аны агач тумбочка белән уратып алганнар. Когда вот его уже сломали, тумбочку поставили. Дня 3, наверное, стояла на этой тумбочке. Машины ставят до самого поворота. Иногда и здесь вообще маленький проезд остается. Безгә торак эксплуатация идарәсе хезмәткәрләре очрады. Аларның җитәкчесе кыйны ябарга кушкан. Тик оешманың бу кыйга хезмәт күрсәтүгә мөнәсәбәте юк. Кемнәр килеп ясарга тиеш? Безгә кушалар, просто огородит, җавап куярга. Балалар төшмәсен, анда машина төшмәсен. Идарәче компаниядә бу яңгыр сулары коюсы өчен шәһәр башкарма комитеты җаваплы һәм мәсьәләне хәл итүгә заявка җибәрдек дип белдерделәр. Шәһәр хуҗалыгы һәм халыкның тормыш көнкүрешен тәэмин итү идарәсенең энергетика бүлеге башлыгы Фидарис Хәбибуллин шәһәр интернет төркемнәренең берсендә әлеге факт буенча территорияны тикшерү үткәрелде, мәгълүмат чаралар күрү өчен хезмәт күрсәтүче оешмага җиткерелде дип җавап бирде. Әмма аның кайчан башкарылачагы әлегә билгесез. Эльвина Андрова, Фәнис Ихсанов, Яңалыклар. Безнең төшерү төркеме урында булып кайтканнан соң чаралар оперативы кабул ителде. Якында яшәүчеләргә куркыныч янамый, кое ремонтланды. Чаллыда март башыннан көчле респиратор вирус инфекцияләренең 10 меңгә якын очрагы теркәлгән. Роспотребнадзор мәгълүматларына караганда, атна саен авырулар арта. Әйтик, 2-8 мартта 2932 кеше авырса, 9 марттан 15-нә кадәр 3138, ә узган атнада тагын 3895 кеше авырган. Соңгы атнада авыручылар саны 18%-ка арткан, тулайым алганда ул күп еллык уртача күрсәткечләрдән 4%-ка түбәнрәк. Язгы чакырылыш коронавируска карамастан булачак. Россия оборона министры Сергей Шойгу хәрби бурыч һәм хәрби хезмәт турында федераль закон нигезендә хәрби чакырылыш кампаниясе күчерелмәячәк, тәртип буенча узачак дип белдерде. Чакырылыш 1 апрельдән башлана һәм 15 июльгә кадәр дәвам итәчәк. Хәрби частьләргә китәр алдыннан һәр призывникны коронавирус булу-булмауга тикшерәчәкләр, ә анда килгәч егетләр төп составтан изоляцияләнеп, 2 атналық карантин булачак. Татарстан мәктәпләрендә каникуллар 12 апрельгә кадәр түгел, 31 мартка кадәр дәвам итәчәк. 1 апрельдә 4-нче чирек башлана, әмма дистанцион рәвештә. Тулырак алга таба. Мәктәп укучылары вакытыннан алда башланган язгы каникулларда булганда шәһәр хакимияте дистанцион укуга күчүнең мөмкин булган барлык механизмларын өйрәнә. Бу карантин чорында укыту процессын дәвам итү өчен кирәк. Вариант буларак дистанцион видеоконференц элемтә аша укыту мөмкин, төрле мессенджерлар һәм электрон почта да кулланып була. Бу 1-нче сыйныфтан 11-нче сыйныфка кадәр барлык укучыларга да кагыла. Башкарма комитет җитәкчесе урынбасары Рамил Халимов сүзләренә караганда, укытучыларның хезмәт хакына читтән торып эшләү берничек тә йогынты ясамаячак. Нет, никто пока по зарплате не потеряет, потому что идут каникулы. После каникул сразу мы переходим на дистанционное обучение. Это такая же работа. Формат будет другой, но работа будет продолжаться. Рамил Халимов ата-аналарны һәм аларның балаларын коронавирус йогышын профилактикалау кагыйдәләрен үтәргә кирәклеген аңлатты. Мөмкин булганча шәһәр читенә чыгуны һәм күп санлы яшьтәшләре белән аралашуны чикләргә кирәк. Мы не зря объявили каникулы. Мы не зря переходим на дистанционное обучение. Мы не зря закрыли спортивные, культурные учреждения. Для того, чтобы наши дети были в безопасности. Поэтому контроль за вашими детьми осуществлять очень серьезно.
Татарстан Республикасы президенты Рустам Минниханов узган атнада Казан лицейында булып дистанцион укыту системасы белән танышты. Бу эш формасы укучылары һәм укытучылар арасындагы аралашуны киметү өчен кирәк. Рустам Минниханов уку сыйныфларында булды һәм инглиз теле, геометрия, информатика, тарих буенча читтән торып дәресләр барышын күзәтте. Дистанцион укытуда уңай якларны билгеләде. Одно из заданий очень необычное. Это вот 4 музыкальных произведения нужно проанализировать и, соответственно, попробовать записать имена и термины, относящиеся к данному модулю. То есть в обычных школьных учебниках такой информации нет. Сразу же в режиме реального времени мы можем дать ребенку задание, ну и, собственно, проанализировать его успеваемость. Татарстанда мәктәпләргә, колледжларга, техникумнарга һәм югары уку йортларына ярдәм итү өчен Мәгариф һәм фән министрларының кайнар линиясе эшли. Белгечләргә сорауларны 8-843-294-95-70 телефоны буенча бирергә мөмкин. Линия эш көннәрендә 9-дан 6-га кадәр эшли. Белгечләр ата-аналарның барлык сорауларына да җавап бирәчәк. Лилия Гатина, Константин Величко, Ленар Султанов, Яңалыклар. Теманы дәвам итеп, 11-нче сыйныфта бердәм дәүләт имтиханының һәм дәүләт чыгарылыш имтиханының вакытыннан алда этабы төп чорга 25 майдан 29 июньгә кадәр күчерелә. Элегрәк расланган график буенча вакытыннан алда имтиханнар 20 марттан 13 апрельгә кадәр узарга тиеш иде. Имтиханнарны күчерү коронавирус инфекциясе таралуны профилактикалау белән бәйле. Вакытыннан алда дәүләт йомгаклау аттестациясендә катнашуга гариза биргән чыгарылыш укучыларына төп чорга гаризаны яңадан теркәү өчен яшәү урыны буенча мәгариф бүлегенә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Шолуда коронавирус пандемиясы вакытында өлкән буын кешеләрен азык-төлек белән тәэмин итү буенча штаб төзелде. Сүзе ялгыз яшәүче чаллылар турында бара. Бу хакта шәһәрнең мәгълүмати сәясәт һәм җәмгыять белән элемтә идарәсе хәбәр итә. Ялгыз яшәүче яки ярдәмгә мохтаҗ кешеләр үзләре кибеттән яки даруханәдән сатып алырга теләгән товарларны волонтерлар аша китертә алачаклар. Хәзер волонтерлар отряды оештырыла. Бу атна дәвамында кирәк булганда эшкә керешәчәкләр. Мошенниклык очракларын булдырмас өчен эчке эшләр идарәсе белән тиешле механизмнар булдырыла. Ярдәм кирәксә 71 20 87 телефон номерына шалтырата аласыз. Республика мәдәнияте министрлыгы татар телендә сөйләшүче 4000 курчакка заказ биргән иде. Алар якын арада Татарстан балалар бакчаларына кайтарылачак. Пластик малай һәм кыз Гомәр белән Гөлбикә милли киемнәрдә исәнләшеп, хушлашып, шигырьләр укыячаклар һәм Тукай телендә дистәләгән сүз беләчәк. Бу максатларга Татарстан бюджетыннан 7 миллион сум бүлеп бирелгән. Тендер Кировның Весна уенчаклар фабрикасына эләккән. Бер курчак бәясе 1733 сум. Гөлбикә исемле курчак ул ныклы дәрәҗәдә. Минем күзләрем сыры, битем алсу, кулларым чиста дип сөйли. Гомәр исемле малай шәхси эшлекле сыйфатларын ассызыклый. Мин батыр, булган, уңган, әтигә булышам дигән сүзләрне белә. Бу сезгә икрасы соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Валиева сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. В выставочном центре «Экспокама» с 20 марта по 5 апреля выставка продажи индийских товаров. Индийские товары в выставочном центре «Экспокама». 0+. Медицинский центр Ликон Плюс. Все виды медицинских услуг. 35 врачей-специалистов. Собственная лаборатория. Физио и процедурные кабинеты. Рентген, КТ, УЗИ. Звоните 47 58 48.